Жанлы гараж кабызылды. Элек-электен уйлап табучыларга жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Табигый матурлык. Аха, тагын бер роза утыртылды. Калды? 22. О! Тимми, улым. Миңа бакчада булышканың өчен рәхмәт. Исән була нием. Бакчаны яхшыртудан да яхшырак нәрсә бар? Оенчыкны яхшырту. Матурлык. Табигый матурлык. Сәлам, экскаватор. Син апгрейдкамы? Сәлам, баш инженер. Ярый, экскаватор. Сине нәрсә борчыганын казып карыйк. Нәрсәсен казыйсың? Бүтән сәбәбе иң өстә ярылып ята. Ягъни эшендә. Матурлык. Гомерем буе мин казыйм да казыйм. Матурлык, табигый матурлык. Аха, төбенә казып төшәргә ярата. Бер ялсыз эшли дә эшли, үзен сәер тота. Ул рәссам. Синең кебек Диз. Матурлык. Эй, монда казырга ярамый. Бу борынгы җиһаз була. Эдисоннан ук калган. Экскаваторга матур гына матурлыкны эзләү системасын куярга тәкъдим итәм. Һәм шәйк булыр. Тимми, розалар үзләре утыртылмыйлар. Әни, шабам! Инженерикслар, апгрейд ясагыз. Мин сезнең ишек алдында көтәм. Мин белгән идем аны. Һәр нәрсәдә гармония кирәк. Зәвык нәфисле. Біраз қытықны кетерер. Аха, менә шулай. Булды да. Стильны яңартабыз. Матурлык. Тагын биюләр. Буларны матур итеп сынысы калды. Я? Каршы алыгыз. О, бу нәрсә? Металл эзләгечме? Инжир! Дөрес, бу георадар. Ул җир астыннан күрә. Ә бу заркан локаторы. Ул бизәнгеч барлыгын күрсәтә. Ә монысы матурлык өчен. Ого, менә шәп. Хәзер дустыбыз матур әйберләр тапмый калмас. Ягъни матур хәзинә. Карале, безнең уенчык кайда? Тип-топ. Шики шейк. Китте бу. Эй, минем хәзинәм кайда? Табигый матурлык. Хәзинә эзләгеч урынына бакчашы ясадык түгелме? Бакчашы. Матурлык. Табигый матурлык. Гомерем буе мин казыйм да казыйм. Табигый матурлык. Хәзинә эзләгеч урынына бакчашы ясадык түгелме? Соң әлбәттә, матурлыкны эзләү урынына аны үзең тудырырга мөмкин. Тим музыка. Һаман бии дә бии. Ә розаларны кем утырта? Бу минем бакчашы эшләпәсенең дә кирәге чыкты. Үз тамгабызны куяр вакыт.
Апгрейдланды! Бик яхшы фикер булган бу баш инженер Тимми. Безнең экскаваторыбыз хәзер бакча, комбайны. Алайса бакчабызга кунаклар да чакыра алмый идек. Табигый матурлык вакыты. Экскаватор, тип-топ бит бу. Инженерикслар, не диярсез? Бу бит искиткеч, искиткеч. Ай-ай, бигрәк матур булган бит бу, Тимми. Улым, гаражны нишләттең син? Ай, Табигый матурлык. Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде. Текстны укыдылар: Алина Мөдәрисова, Дилүс Хуҗахмәтов, Артур Шәйдуллин.